Татар телендә әдәби әсәрләргә ябык конкурсның җиңүчеләре бүләкләнде. Каләм әһелләрен илһамландыручы чарадан Мөршидә Җихан репортажы. Беренчесеннән үк татар әдәби процессына карашны үзгәрткән иҗади конкурс быел 10 номинациядә үткәрелде. Әдәбиятның үсеш дәрәҗәсен билгеләү өчен кешеләрне кузгалтып алырга кирәк. Кузгалтып, уятып алырга кирәк. Ә моның шул иң әйбәт юлы шул конкурслар дип уйлыйм мин. Иң оста тәнкыйтьче буларак Лилия Хөснетдинова бүләкләнде. Кыйып куйган шагыйрь исеменә лаек булу өчен дә быел бер генә түгел, ә шигырьләр шәлкеме белән катнашу таләп ителде. Таз малай дигән псевдоним куйдым үземә. Һәм теге Тукайның Таз малай бар бит инде. Тукайчарак булсын әзрәк дип. Һәм менә көтмәгәндә, уйламаганда шушы беренче урынга лаек булып куйдым. Әдәбиятка 15 яшендә үк давыл аты алга ыргылавыл, аяклары шартлап сынса да дип килеп кергән Ләис Зөлкарнәйнең татар җые дастаны белән беренче урынга лаек булуы табигый. Хикәя номинациясендә җиңгән Айзирәк Акчураның Куеныңда ни бар әсәре Казан утлары журналында басылып та чыкты. Урын алуыма бик шатмын. Шушындый конкурсларны үткәрелеп торуы ул безгә иҗатыбызны тәкъдим итәргә бик зур стимул, этәргеч. Жюри рәисе Иркаил Зайдулла фикеренчә, әсәрләргә төп критерий чын татар әдәби телендә язылган булырга тиеш, ә проза әсәрләрен укып бәя бирүче Дания Заһидуллинаның таләпләре күбрәк. Иң мөһим сыйфат дип мин яңашалыкны күрсәтер идем. Яңашалык монда әдәби яңашалык. Ягъни монда тематик яңашалыкта, монда әдәби алымнар һәм композиция, құрылыш ягыннан яңашалыкта һәм шулай ук поэтик яңашалыкта күзә тотыла. Повесть жанрында шым әсәре өчен беренче урынга Фирдус Гыймалдинов лаек булды, ә роман язучылар арасында Башкортстаннан Әлфис Гаязов җиңүче. Узак еллар уйланып килгән роман, онда образлар бик күп, онда мәхәббәт темасы да бар, сугыш темасы да бар. Быел Башкортстаннан катнашучылар аеруча күп булуын ассызыклады оештыручылар. Чит өлкәләрдән, чит республикалардан да үзләренең язмаларын тәкъдим итүчеләр инде ул татар телендә икән, рәхим итсеннәр. Без бит телебезне республикабызда гына дип әйтмибез, чәчелеп яши торган татар бөтен җирдә дә ул телебез сакланса, без аңа сөенәбез генә. Марат Әхмәтов җиңүче каләм әһелләрен ихлас котлап, әлеге конкурсны дәвам итүгә ярдәм итәчәген вәгъдә итте. Мөршидә Җихан, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.